Ничек мин бу телемне белмим. Ничек мин шушы телемне, анам телен, әнием миңа өйрәткән, әниемә бабаларының бабалары, әллә кайчы гасырлардан бирле килгән бу телне, бөек телне, ничек мин аны өйрәнмим дә, һәм ничек мин аны балаларыма өйрәтмим ди. Бу минем тарафтан бу җинаять булыр иде. Җинаять булыр иде. Ә инде кемнәр өйрәтмәде үз балаларына телен? Ул бит менә үзаңнан килә. Үзаң кемнең кайчан өлгерә? Кайберәүләр кичкенәдән инде өлгерәләр. Ә кайберәүләр үсә төшкәч, ә кайберәүләр картаеп беткәч. Әгәр без аны тәрбияләмибез икән, ул белмәскә дә мөмкин. Бала белмәскә дә. Менә бүген каян белсен ул? Менә бүгенге балаларны кара, ничек алар урыс мөхитендә үсәләр. Алар ничек белсеннәр? Мәктәптә урысча, урамда урысча. Шулай бит, татар китапларын алар хәзер укымыйлар диярлек. Шуңа күрә ул балалар ничек татар булып үссеннәр? Алар белән без очрашулар үткәрмәсәк, радиодан, телевидениедан тукымасак, аңлатмасак, күрсәтмәсәк, шәхесләребезне күрсәтмәсәк, алар белән очрашулар оештырмасак, аның кадерен, Тукайыбыз турында сөйләмәсәк, Җәлилнең батырлыгы турында сөйләмәсәк, ничек ул балалар безнең татар булып